Koyasın ol sizning iyalarınız hazır. Belki yıllar boyu sizning başınızdan da bulgandır, ha? Zina yaşagan yerden ruhlar koşal. Kızını dayan bölmesine gittiniz. Men hazır kelib jete. Bu yurtta konak bölmeleri de yeterli. Tamam, tekst var mı? Yalan bil. Adamның bölmesinden hele onun sulaşı da çığa başmagan. Bizning kanunlar boyunca Mında bütün sizning kanunları yok. Mında benim emrim gene var. Bugünden mında min hoşa. Min kanun. Ha? Min. Bugünden mında min hoşa. Gel. Hoşa. Şunun tertipleri. Келешерге, туры келеше. Баштан ук әйдә яңа дөнья уйлап чыгарыйк дидек. Бер нинди дә тарихка басым ясамыйча гына, шундый фэнтези ягына китеп, һәрбер персонажның юлын яңа баштан уйлап чыгарып, бикләнеп, бүлмәдә бикләнеп, очрашып, менә көне төннәр буе яздык. Музыкаларны, гадәтләрне, йолаларны өйрәнеп, сюжетларны, кайларда тагын ул сүзләрне эзләп, чөнки менә гарәп сүзләрен кулланмас өчен шулай берләрне. Төрки катламны һәм сүзләр катламында бик тә текстны тырыштык, ничек дип әйтик, аутентик яңгырашка якынрак һәм шул ук вакытта бүгенге көндәгечә тыгыз, сыйдырышлы итәргә, менә бу чорны гына, бу йоланы гына алдык дип алай әйтә алмыйбыз. Без шуларның бөтенесен җыеп эшләдек. Менә мәсәлән, шул ук әйттек бит, фэнтези дип әйме. Әлеге дә баягы мәсәлән шул Игра престоловларны, викингиларны алсак әйме, аларда бөтенесендә дә җыелма мифология, җыелма катлам, бөтенләй яңаша тудырылган дөнья. Безгә кызык булды үзебезнең милли җирлектә менә шушындый яңа дөнья тудыру һәм шул дөньяда каһарманнарны яшәтү һәм кайбер персонажларны яңаша укылышын табу. Миллилек төшенчәсенә инде шул кадәр күп мәгънәләр салып бетердек һәм аны шул кадәр дәрәҗәдә менә тарайттык димез соң инде стереотипка әверелдергәйме. Аның нәкъ менә күрсәтәсе килә ул төшенчәнең киңрәк икәнлеген һәм тирәнрәк икәнлеген. Шуның өчен безнең төп героебыз милли герой. Бүгенге көндә безнең аны җөрьәт итеп, без аны тулыканлы спектакль дип әйтә алмыйбыз, чөнки аның өчен бик зур әзерлек процессы кирәк һәм җыйнаклы финанслар кирәк. Беренче төп максатыбыз кешегә күрсәтергә һәм кешенең фикерен тыңларга белергә. Һәм инде киләчәктә әгәр дә кеше моны кабул итсә, әгәр дә без үзебезнең кимчелекләрне бу пьесада күрсәк, инде төп максатыбыз спектакль булып чыгарырга. Элеккеге телдә, ләкин хәзерге вакытка да бик ятышлы аңлашыла. Җөмләләре дә кайчагында кайбер авторларны укыйсың, теге бетереп нәрсәдер аңлаткан нәрсә турында да язган, үзе дә аңламаган кебек. Монда бөтенләй бер дә аңлашыла һәм алар нәрсә теләгәннәре билгеле әлеге әсәрдә. Күп кенә кайсыдыр яклары белән теге әкияткә тартса да, ләкин теге дөрескә ашаган әкият, дөреслеккә ашаган әкият килеп чыга. Андый кинолар да, спектакльләр дә күп хәзер дип әйтергә кирәк. Нәрсәгәдер охшаган дип әйтәсе килми, ләкин кайбер яклары белән таныш та булырга мөмкин.